Min Gıymalieva Elfiye Usman kızı Kaybiç rayonu Bırındık avlundan kildim. Inıgım Çulpan Gıymalieva Çulpan bilen. Bu ak ebilerge uyuşturulgan konkurs bik eybet. Şinki ebiler kıvraha ide oturalar bitinde. Mine bu ebilerini iliye kringe kürsətü üçün anı uyuşturuşularga bir zor rahmetlerimizni eytemiz. Kileşekte de şundu şaralarını ütkerip tıksınlar idi. İsenlik sağlıkta olsunlar. Elgi şarağa katlaşkan şağında min ezirlendim. Minim şaktığını yazgan şiirler var, şiirler kitabım var, yazgan jırlarım var, notalar bilen. Çünkü min 42 yıl boyu Bırındık mektebinde jır, muzika hem Rus tilinden dersler verdim. Мен Низаметдин кызы Розалия. Онугун белән шушы ак яллыклы әбием бәйгесенә килдек. Мин хәзерге көндә лаеклы ялда булуыма карамастан 40 елдан артык балалар бакчасында шәфкать туташы булып, хәзерге көндә Казан шәһәре Яңа Савин районының 85-нче номерлы Умка балалар бакчасында өлкән шәфкать туташы булып эшлим. Балаларны яратканга, кызымны, оныгымны, оныкларымны яратканга без шушы бәйгегә килергә уйладык. Minler bilen iş itüşü, benim isimim Elfiye, hünerinde okutuşu, bu bakıt kimge diye. Min 42 yıl boyuna balalarga dünya ilim verdim. Layıklı alga çıkkaş medresede ilim alıp indi ruhi baylık veren. Çünkü tırmıştағы maksatım her kişinin maddi hem ruhi baylığı bulsun. İkisi de bulsun için. Şuna tırışam. Benim maksadım şu, ömrümüz boyu kolxozda, sovxozda işledik. Hem de layıklıca çıktık. Şu hazır indi balalarımızın, anıklarının ilgilen kurup, boğanı şatlanıp, yaşayıp bile şunday motor beylemlerine gelirge nasip buldu. Минем төп максатым татар халкының горыф-гадәтләрен, йолаларын буыннан-буынга җиткерү. Минем максатым балаларга бәхет, шатлык теләү, зур сәхнәләрдә күрү. Кадерле, хөрмәтле балаларым барында, анакларым барында хөрмәтле дәвани. Минем максатым тормышымнан ям табып, сабырлык белән яшәргә телим. Балаларыма изгелекле эшләр сиңа хәерле, бәрәкәтле гомерләр телим. Укытучы булып эшләгәнгә балаларымның, аныкларымның ныклы, белемле, зыялы, тәртипле, шулай ук кешелекле һәм иманлы, һәм татар халкының гореф-гадәтләрен үтәп яшәүләрен телим. Рәхмәт. Минем максатым югары белем алу иде. Минем балаларым да югары белемне һәм киләчәктә аныкларым да югары белем алып, намуслы хезмәт итүләрен телим. Min sizge özümden bir taftagramımını okup giderge niyetledim. Ba, berengi, berekalla, baş bit bülbüleri, bizden başka bulmuyor buğay berengi beygeleri. Berengige bay bulganda, bulmidir bir şularım, berengi buraznalarım, berengi basularım. Berenginin belişleri, berenginin bükkeni, babayının berengi bazın bastırıtlap bükledik. Berengi bıtkası bilen buldu bizning balaşak. Berengi can, binihaya bizning bilen baraşak. Hayırlı gün, hürmetli millettaşlar, hürmetli deveniler, ebiler, bağlar, unutlar. Мен инде үземнең исемнән бөтен Татар конгрессы исеменнән сезне бүгенге чынлап та бәйрәм белән тәбриклисе килә, чөнки менә мондый олы яшькә җитеп, оныклары белән бергә зур дәрәҗәдә халык арасында булуы ул үзенчә бер бәхет дип уйлыйм. Безгә дә монда утырган кешеләребезгә барыбызга да шул дәрәҗәләргә җитәргә насыйп булсын, оныкларыбыз, балаларыбыз тәрбияле булсын. Без инде бөтен Татар конгрессының Казан бүлеге буларак менә бу Идел аръягы үзәге белән 7нче тапкыр бу чарада катнашабыз. Әлбәттә, без елдан-ел аның үсешен, дәрәҗәсен артканда күрәбез. Менә бүгенге беренче чыгышларда да безнең хөрмәтле әбиләребез, дәваниләребез шулай матур иттереп сөйләделәр. Күңелгә керерлек иттереп, аларның оныклары аны ишеттеләр. Әлбәттә, ул чынлап та аларның күңелләренә әле озак елларга кереп калыр дип уйлыйм. Истәлеккә кала торган менә шундый Алар бит матур гына ак яллыклы дәвани 2018 язылган, шуңа күрә аны сезгә кайткач ничегәтергә авылларыгызда, шәһәрләрегездә кешегә күрсәтеп, алар да киләсе елларга шулай катнашырга килсеннәр. Әзрәк кеше арасында йөрсеннәр, күңелләре булсын. Шулай ук оныкларына да шундый бүләк лаеклы онык 2018 дигән. Барыгызга да бик зур рәхмәт бәйрәм белән.